Татарстанның халық артисті кім? Ғабділфат Сафи. Yılmayalı kıyaşqa Senin keyif başqalarga Taralsın gire yakqa Yılmayıp yeşerge kirek Bəxtli gül yılmaya Çünki her bir yılmayudan Bizning ömür saya Yılmayıp yeşerge kirek Bəxtli gül yılmaya Çünki her bir yılmayudan Bizning ömür sayı Yılmayalı suygenine Yılmay tanış bilişke Yılmay tanış tugillerge Şadlık bilen bölüştü Yılmayıp yeşerge kirek Bəxtli gül yılmaya Çünki her bir yılmayudan Bizning ömür sayı Salam Moskva Yılmayıp al üzüne Köşenin bəxti barı Yılmayudan bilinir Yılmayıp yeşerge kirek Bəxtli gül yılmaya Çünki her bir yılmayudan Bizning ömür uzaya Yılmayıp yeşerge kirek Bəxtli gül yılmaya Çünki her bir yılmayudan Bizning ömür sayı Çünki her bir yılmayudan Bizning ömür sayı Bizning ömür sayı Salam Moskva, hayırlı kеш, hürmetli milletdaşlar, nechek yotasiz Moskvada? Hallaringiz nechek? Nindi nastroy bilan keldingiz, eng muhimi. Aybatga o'xshagan aybatga, alhamdulillah, aybat bo'lmaycha turib, nechek aybat bo'lmasin deymi? Oyoqlarimiz bilan kela olamiz konsertga. Qo'llar ishli, ko'zlar ko'ra, quloq eshita. Allohga shukr, mana shu so'zni eshitirga keldim. Malatsi, Allohga shukr. Endi bayram bilan hurmatli xotin qizlar. Bayram bilan shunlab qatlarga chiqdim xotin qizlarni, chunki biz vatanni saqlaymiz ular uchun. Ular uchun ham bolalarimiz uchun ham onuqlarimiz uchun ulardan kelajak buun uchun saqlaymiz vatanni. Eng ilk xotin qizlarimizni qutlari bildim. Bayram bilan hurmatli xotin qizlar ham. No yigitlar
егетләр тоже. Инде безнең егетләребез һәм көчле, рухлы ватанны саклаучылар алар. Менә иң зур ике бәйрәм якынлаша. Шундан да дөрестән дә, кадерле дуслар, беренчесе аның бүген. Инде 8 мартка мин кабат килә алмам. Шуңа күрә хатын-кызларны тагын киләчәк бәйрәм белән дә котлыйсым килә. Бәйрәмнәр булсын. Менә минем беләсем килә, минем традиция буенча әйдәгез әле. Кайсы яктан чыгышлары белән минем концертка күбрәк җырлыйлар икән. Иң элек башлыйм, әйдәгез. Традиция буенча Башкортстан. Күпме монда Башкортстан? Бу якка утырганнар, күбрәк. Бу якка утырганнар ни ярар. Так, Татарстан? Молодцы. Так, бу якка татарча җырларга кирәк, значит, бу якка башкортчарак. Так, Нижний безнең кая Сергеш? Ай. Буларга туры карарга кирәк. Буларга кыек карау яратмыйлар булар. Топ-туры җырларга кирәк менә. Молодцы. Инде менә ничә ел, кадерле дуслар, 25 ел миңа хыянәт итмичә йөргән тамашачысы менә Мәскәүнең шушы. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем. Инглек Тукай әйткәнчә, халык зур ул, дәртле ул, моңлы ул, үзе шагыйрь ул, көчле ул дигән. Ул менә нәкъ Мәскәү тамашачысына әйткән кебек. Рәхмәт сезгә. Авылымнан әнекәй хат җибәргән, ничек улым дигән хәлләрең. Менә күпме вакыт узды, нигә юксың дигән хәбәрең. Кайтам әнекәй, кайтам инде тиздән. Котылар кебек ышып үземдә. Белсәң идем ничек сусауымны, синең әйткән җылы сүзеңә. Газиз әнекәй белән борчыласың, синең өчен һаман без баллар. Кайталым йөрсәм, зинһар өчен оныттылар диеп уйлама. Көннәрдә ойлар булып сиңа тойыладыр біз юк чагында. Сагышыңны хатта гына түгел, табасыңдыр давыл жаныңда. Үпкәләмә сирәк очрашуга, үпкәләмә әнекәй елама. Язмашы дил дәгәсен тарта, сыйып булмый кайчак вакытка. Газиз әнекәй белән борчыласың, синең өчен һаман без баллар. Кайталым йөрсәң, зинһар өчен оныттылар диеп уйлама. Кайталым йөрсәң, зинһар өчен оныттылар диеп уйлама.
Рәхмәт. Әниләр турында җыр бер кайчанда искерми. Күпме җырласаң да әниләргә җырларлык та җырларлык. Аны шуңа күрә ул элек тә җырланган әниләр турында һәм әле дә бездән соң да җырланачак. Ну ярар, безнең хәзер шушы урында мине бер юбилеем белән тәбрик итеп китәсезме? Котлыйсызмы мине? Әйдәгез әле. Ат. Рәхмәт. Инде җырлый башлаганыма 25 дидем. 25. Әйбәтләп санасаң 30 инде ул. Әйбәтләп санамасаң гына 25. Кычкырып җырлый башлаганга 25 ел. Үземә 55. Анагым әтигә 95. Анагым Искәндәргә 5 ай. Менә шушындай даталар, бөтенесе бергә җыелган. Шуңа күрә бөтенесе шулай бара ул. Миңа 55 булганда шулай әтигә 95, миңа 60 булганда әтигә 100 була Алла бирсә. Менә шундай. Менә быел бит инде җәй бик яңгырлы килде. Яңгырлы вакытта иҗат итәр өчен бик әйбәт иҗат кешесенә. Җәй булмас кебек була башлады бер заман, Яңгыр җавада җава, яңгыр җавада җава. Безгә иҗат итәргә әйбәт, кулай вакыт. Шунда Рәзилә хатын килде дә, менә сиңа көзгә ди юбилеяң җитә ди. Сиңа бер бүләк эшләдем ди. Мин теге бүләк дигәч инде әйбер белән әллә нәрсә кирәкми дә миңа. Бөтен нәрсә бар, Аллаһка шөкер. Бүләкнең ниндие беләсезме? Җыр язып китергән. Җыр киендә һәм сүзләрендә. Җыр башлана яңгыр ява дип, тәмамлана гафу итәм дип. Ни өчендер? Менә шуны тыңлап карагыз әле. Бу зур бүләк инде бу. Рузилә Сафина кие һәм сүзләре. Гафу итәм. Бүләк. Яңгыр ява, ләйсен яңгыр ява, йөрәгемә сагыш каным аңлатама. Әллә нигә сине көтәм, йөрәгемдә һаман йөртәм. Кайта әйләнеп гафу итәм, кабул итәм. Яш гомерне хаталанып белеп үтәм. Кем айрылган кавышуны тәкъдим итәм. Әллә нигә сине көтәм, йөрәгемдә һаман йөртәм. Кайта әйләнеп гафу итәм, кабул итәм.
Кадерлі тамашашылар, мен бір-екі сөз айтып етесім келе. Габдельфат білі Рузиляның йығынтышлары меңа бек зор, мен арға шексіз рахмәтлімін. Алар менің китап шығаруыма бек қаты болыштылар. Алар ярдамы біле мен бірінші шығыр жиынтығым шекті. И менің шығырыма Рузиля жер yazып, Габдельфат аны бек матур етіп жырлады. Мәскеу Казан поезды. Шуңа кішкенегіне бір экспромт оқып бетесім келе. 2-5-лі болды сіңа, молодеста екенсің. Жырлы яши тұрғаш, 55-ке жеткенсің. Қырлай хауасы сіңген шул. Жырлы да сен, мұңлы да, тұқай көбік ғырур да сен, бейік татар ұлы да. 55 яш қартлық түгел. Яшисілер бар әлі, сенің көбік ергетке дүниялары тар әлі. Сен нәсілінің ғырурлығы, халқыңның махаббәті, татар эстрадасының бірден бір Габдельфаты. Зәлия Нұряхметова, Нұр Мөхәммәтова, шулай бит. Нұряхметова менә Мәскәү Казан поездының авторы, шигырь авторы. Рәхмәт Зәлия. Рәхмәт. Әйдәгез әле озатыйк әйбәтләп. Менә беренче бүлек. Мен әйтәм, Зәлиядән булды беренче бүлек. Мен үзем дә бер бүлек алып килгән идем әле. Бер генә түгел, ләкин бер бүлекне менә башта ук бирәсем килде. Бу поезд белән килдем бит инде мин. Тегендә лотари саталар ыржыда. Әйме. Берне алдым, квартира уйнаталар дигәч. Әйме. Менә бүлек Зәлиягә бүләк итим әле. Квартира отсаң, мин килермен Мәскәүгә синең белән яшәргә. Зәлия, кая китте әле? Квартира отырга ясыз шушы бәлкем отыр име. Менә жилищный лотерея дигән 20 квартир розыгрыш. Менә санап карыйк әле. Кем белә бит име? Кем белә? Менә буны ал әле. Менә бу бүләк. Шуннап отасың, Алла бирсә. Отасың. Бүләбез квартираны. Сиңа берле, миңа икеле. Алла бирсә. Без, менә мин концерт сайын әйтәм, эш әйбернең кадерен белмибез, кадерле дуслар. Менә ярар, монсы менә әйберләргә кызыгу кирәк түгел бөтенләй. Әйбер ул, әйбернең шиге юк. Шуңа күрә беренче кадерен белмәгән әйбер ул тыныч вакытның кадерен белмибез, пока бәла каза килмичә. Шулай бит инде. Менә тыныч вакыт булган икән дибез. Икенчесе аның яшь гомернең кадерен белмибез. Пока картайып, бүкрәеп, таякка таянгач, искә төшә. Кадерен белмибез яшьлекнең. Кадерен белеп нишәтәсең инде аны? Бара инде ул. Минем әйтәсе килгәнем шул, һәр бер моментның, вакытның файдалы үткәрү турында сүз бара. Шул файдалы итеп кешеләргә, файда белән үткәрергә. Бер генә дә буш әрәм булырга тиеш түгел. Шуңа күрә өченчесе сәламәтлек. Пока бер җир авыртмыйча торып, сәламәтлекнең кадерен белмибез. Бер җир авыртса, шундый сәламәт вакытым булган икән дибез. Теге бер врачлар турында киткәч, авырсаң врачка барабыз бит инде. Врач кирәк. Ләкин бөтен нәрсә үзебездән тора, күп нәрсә. Ләкин врачларсыз да булмый. Теге бер терапевт кичкенә малайын ияртеп зират яннан үтеп баралар. Малай игътибар итә тегендә зиратка. Әти карале дик, кара мондагы күпме кабер ташлары ди. Берсеннән берсе ди күп ди, берсе төрле ди. Әти кешәйтә. Менә улым ди, булар мен лишит иткән кешеләр инде дип әйтте ди. Менә шуңа күрә үзебездән тора. Врачлар кирәкми дигән сүз түгел. Врач кирәк. Врачсыз һәм мәчетсез авылда торырга да кушмаган. Шулай бит. Шуңа күрә иң мөһиме сәламәтлек. Менә уйлап карасак, бөтен нәрсә
Шушы жер йөзендә безнең өчен адәм баласы өчен бирелгән имәк. Күк йөзләрендә күпме күтәрелеп карасаң, айлар, йолдызлы көннәр ачык ничек безгә бирелгән. Кояш чыкмый дип уйлыйсың кай вакыт, нишеп кая китте бу кояш дисең име. Ну, сабыр итсәң, кояшлы көннәр менә ничек матур, нихәтле тора уже кояш. Менә кышлар, мин аптырыйм үзем. Нинди генә кышлар юк, нинди генә сайраулары юк, нинди генә сайрый торганнар юк. Ләкин иң матур кеше өчен сайрый торган сандугачтан узучы юк. Шуңа күрә күп җырлар җырланды сандугач турында. Мин дә бер сандугач турында җырлыйсым килә. Сандугач нимә иң матур сайраучы кышыбыз. Яны бакышамыды шие балан, Дүр бакшамыды Аламағаш қонып сайры Үзідері біле саны дуғаш Аламағаш қонып сайры Үзідері біле саны дуғаш Шолы қадарлы маңылы итіп Нешікілер сайрап бола Бәғірлерге үтіп кәріп Жанларыны айқап шыға Бәғірлерге үтіп кәріп Жанларыны
Менә без балаларыбызны да шулай сандугач кебек сайрап торуларын телибез име. Җырчыларны чагыштырабыз сандугач белән. Ой, рәхмәт, буй җитмиме? Хәзер минеке җитә. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Сезгә хәзер бер бүләк бирим әле, менә үземдә бер бүләк. Юк, квартира эшти инде ул. Квартира түгел, менә татарча булсын, үзебезчә булсын. Менә сезнең ак киемегезгә, менә великолепно. Великолепно. Бик зур рәхмәт. Мен әйтәм, сандугач кебек сайрап торуларын телибез балаларыбызның да дим. Әмма ләкин бер баланың теле ачылмый. Яшь бала, вакыт бара, тел сөйләшми бала. Көтә әти, әни, көтә әби, бабай. Бала бер нәрсә дә әйтми. Көннәрдән бер көнне бала беренче сүз итеп бабай ди. Бабай ди. Ни хикмәт, икенче көнне бабай җан тәслим кыла. Biraz yarar, bu şulay to'g'ri kelgandir deb o'ylaydi ota-ona. Biraz vaqt o'tgach, ikkinchisi deb bola abi dey. Abi dey 3 kundan so'ng abi boqiy dunyoga ko'sha. Hozir ati bilan ani bor bit hali. Hozir ati kishi begrek ta qo'rqa boshlaydi. Biz mujiklar bit endi bugun vatanni saqlovchi kunlar bo'lsa da, aytaymi endi ular bit endi qo'rqalar. Hozir qo'rquv. Hozir er kishi begrek qo'rqa boshlaydi, shundab da. Vatanni saqlovchi bo'lsa da, qo'rqa boshlaydi. Shundab da hozir kimni aytiri bola? Shiratda bit ati bilan ani bor. Jiqlarga yota, kiyinib, kiyimin solib turmay, mujik. Ике кат мен журган жабына мине генә әйтмәсен иде. Хатын мине генә әйтмәсен иде. Шундап та бала төне буе берсен дә әйтми. Күз ачык мужикның вакыт бара. Мин исән ди. Иртә белән тора, исән. Кояш чыгып бераз вакыт үтүгә күрше мужигының үлгәнлеген хәбәр итәләр. Аңладыгызмы? Мужикты аңлый хәзер. Юк, наоборот аңламый. Ул көлә, бии шатлана, мин түгел ди, кара ди. Мин калдым исән сау. Шуннан соң Абидка хәтле җырлый, сызгыра, бии, теге сикерә. Мин түгел, күрше ди. Аннан соң Абид вакыты җиткәч башына уй килә, туктал ди. Нишлә белә бу? Мин түгел ди. Ул ди. Җикеренеп килә, хатынын әймә, син шундый. Хатын әйтә, тавышланма ди, зато исән калдың дип әйтте. Шуның шикелле. Менә бу монда гыйбрәт тә бар, көлке дә бар, гыйбрәт тә бар. Ни өчен дисәң, мин беләм, мәхәббәт ул бик кызык нәрсә. Аның белән яшәүчеләр 20 ел, 30 ел мин аңлыйм инде, без яшибез, менә 30 ел була хәзер. 30 ел яшәп була әле. Дальше да булсын. Минем аптырыйм, 70 ел бергә торган кешеләр бар име. 70 бит ул. 70. Менә бармы залда 70 ел бергә хатыны белән түзеп торган кеше бармы? Юк. 1000 кеше арасында юк име. Менә шуңа күрә әйдәгез әле. Менә һәрберебез кырыйда утырган иптәшебезгә карап, миңа кушылып, әле ярый минем ирем бар, ватанны саклаучы, әле ярый минем хатыным бар дип җырлыйбыз. Тик синнән аермасын дибез, Киттек. Минем белән бергә бүтән зал җырлый. Кырыйга карыйбыз. Кем булуына карамастан. Dünyada sen bulmasa Kemini yaratır eydin Şadlık kaygısı aşımını Nişik taratır eydin Yazmış ilin muhabbetinin Kanatın koyurmasın
salasın, suğa salasın, tiksinden ayırmasın. Evet şalay. Evet şalayımız. Yaşlık gülümsin kıyaşım, benim ömür yoldaşım. Yarım bula kure ömürlük, süyülerim mengülük. Yazmış ile mühabbetinin qanatın koyurmasın. Utqa salasın, suğa salasın, tiksinden ayırmasın. Yazmış ile mühabbetinin qanatın koyurmasın. Utqa salasın, suğa salasın, tiksinden ayırmasın. Evet şalay. Altın közlerge kuşarбыз, şeşek yılları basını. Birden bulup birge öttik, ömür yolları basını. Yazmış ile mühabbetinin qanatın koyurmasın. Utqa salasın, suğa salasın, tiksinden ayırmasın. Yazmış ile mühabbetinin qanatın koyurmasın. Utqa salasın da suğa salasın, tiksinden ayırmasın. Yazmış ile mühabbetinin qanatın koyurmasın. Utqa salasın da suğa salasın, tiksinden ayırmasın. Zor rahmet, benim de en yaratkan jirsimiz Abdülfet bugün güzel opanın tuğan günü motor jir bilen köngülün saflandırığız rahmet. Elvira, aha, benim de koyup duram, Elvira, ninin güzelinin tuğan günü bilen başkarabız jir, Allah versa. Ha? Pol beregez. Semiz, bunsun berge yana verdi da. Ya Rabbi, zor rahmet. Allah, bunda nerseler basız. Yara, poyuz ap kayta ana iyi. Poyuz ap kayta bütün zor anda. Orun köp. Zor rahmet. Mun hatlı bölekler bilen gelirsiz dep oylamagan idim. Mene şundan da. Mene şulay köngülü de indi ol. Alış veriş apmen. Men tübetey beremen sizge. Siz mena paketlar. Siz mena paketlar. Men sizge kvartira
Шулай барсын. Теге квартира дигәч тагын искә төште. Ике татар бае, очрашалар да хәзер. Ике татар бае, байлар. Сораша, син берсе әйтә, синең дә вакыт тиз үтәме ул ди. Менә ди, атна белән атна арасында сизмисең дә ди. Малай да үсеп җиткән ди, 15 яшь тулган ди. Ник әйбәт иш инде нәрсә борчыласың ди, тегесе әйтә. Ну, мәктәпкә бирергә ынтылган ди. Шуның шикелле мәктәпкә бирергә ынтканнар, ну, булырга мөмкин. Ну, укырга кирәк, кадерле дуслар, укырга кирәк. Җырчы булыр өчен дә укымаска дигән сүз түгел. Менә минем традиция буенча елда мин бер яшь җырчыны сезгә тәкъдим итәм. Ул традиция керде инде. Динә Гарипова белән дә шулай башланган иде. Менә 2 ел минем алып килгән идем. Андасы аны күрми дә калгансыздыр. Чөнки ул бик тыйнак. Бик тыйнак аны кеше күрми торган иде. Шуңа күрә менә içindәге энергиясе булган, аның içindә үзенең максаты булган. Шуңа күрә шундый тыйнакларны эзлим мин. Тагын шулай беренче каналга килеп чыгарлар голоска әйтәм. Менә шушындай кызны әйдәгез әле сезгә тәкъдим итәм. Зөһрә Вәлиуллина дигән тавышны тыңлап карыйк әле. Менә башта, яме. Зөһрәне. Әйдәле Зөһрә. Менә Мәскәү шушы. Менә Мәскәү. Maydamın doğan yağıma, hediyeni doğanlar yanında, rahat gelmenim canıma. Gönüllüyken Uçrashuvlar, bir görüşüze bir ömür. Yakınlarım bilen görüşkende, şadlık artar, burçlar kimi. Beyremimni yakınlarım bizi, Gül şırlayandı şakıllarda, Yaradını satıp alıp bulmayı, Saf islerle kirek saklarga. Gönüllüyken şıraşular, bir görüşüze bir ömür. Yakınlarım bilen görüşkende, şadlık artar, burçlar kimi. Birge yaşavlar eşine, Süyünemin dostlar bulğanıga, Yakınlarım bilen görüşkende, Şadlıklarım artıp turğanıga. Gönüllüyken şıraşular, bir görüşüze bir ömür. Yakınlarım bilen görüşkende, şadlık artar, burçlar kimi. Gönüllüyken şıraşular, bir görüşüze bir ömür. Yakınlarım bilen görüşkende,
үшін кетем шетелерге. Ешер сулар язылыш деген нәрсе, ерді бізіні түрлі жерлерде. Яры бойының бүдіре талларына, салықын сулы шишіме сулары, алып қайта мені балашақа, сезінің хақта болған ойларым, алып қайта мені балашақа, сезінің хақта болған ойларым. Әкиеттен тысым білән алып, өзгертірге үйді барысында. Әтиәнелерінің еш шақлары тұрсайды қаршы қаршыда. Яры бойының бүдіре талларына, салықын сулы шишіме сулары, алып қайта мені балашақа, сезінің хақта болған ойларым, алып қайта мені балашақа, сезінің хақта болған ойларым. Büdre tallar şauluyar boyunda, yaprak yaralar şeyleri, bütünlege koydam tığlar için, bılbıllar namalık ileri. Yar boyunun büdre talları, şişime suları, alıp koyta mine balışaqa, sizinin hakta bulgan uyları, alıp koyta mine balışaqa, sizinin hakta bulgan uyları. Alıp kayda mine balışaqa. Büdüre tallar şauluyar boyunda, büdüre tallar şauluyar boyunda. Rahmet Мәскәү. Yazılar kile yazılar, kayta ki kozılar, su boyları yemge kumela. Esin irkem nige
Кайтмыйсың бирге, язылар китермейсің күңелге. Син иркем неге, кайтмыйсың бирге, язылар китермейсің күңелге. Мойлар җитте мойлар, көтүп алган ойлар, ак чәчәккә күмелә бакчалар. Тик шат булыр идең, күзләремдә минем, шушы язда чәчәк атсалар. Тик шат булыр идең, күзләремдә минем, шушы язда чәчәк атсалар. Yıllar uza yıllar, güya akan sular, akan sular olar kim bizge. Oyram akan sular, ütüp uzun yıllar, kuşulurlar әлі dengizde. Sular, ütüp uzun yollar, kuşalırlar әлі dengizde. Sen özülüp Kugemin yüzünün olsun Men de seni süyem demegeş Sizem yüreğinin yarsuun Hoş erit özüne, hoş erit Azaplavana şen lafuyt Yürekke biti bulmay bu yara
Uzaklığın için gafet Yürekке bitti bulmay bıyırım Sabır içi düşme bıyığım Yaratan deseniz sen üzül İnime boşuna koyasın Toşlamış bağrım deysen de Yüreğime yara salasın Aşık üzerine aşık Uzaklığın için gafet Yürekte bitip olmay bayılıyor Sabır içi düşme Yürekte bitip olmay bayılıyor Sabır içi düşme Yürekte bitip olmay bayılıyor Sabır içi düşme Sabır içi düşme Başımdan ötmüy ol yaratu Güm yüregin hakmi mehabbet Mina dalgan yazmışımdı gazap Süyü digen caza cerehet Minike bulup doğansın Bar bulgadım mineke Nazalın irkeleven Yılma yılım mineke
yüreğiz geliken Aman seni sağınayken Bu demek mehabbet Adaşkan yalğız yaralarına bu hisi bek gerek Bu demek mehabbet Adaşkan yalğız yaralarına bu hisi bek gerek Uçraşu sağıtın kötü bütse günlerin Yıkı vermeyken dünlerin Her bir etken nazlı sözlerin Bu demek mehabbet Adaşkan yalğız yarlarına bu hisi bek gerek Tüzlene sabırlık sırak ko'ngil tüzlene Bir güne suyu bir mezgilga Kilse ger qolaq ömürge Bu demek mehabbet Adaşkan yalğız yaralarına bu hisi bek gerek Bu demek mehabbet Adaşkan yalğız yaralarına bu hisi bek gerek Bu demek mehabbet Adaşkan yalğız yaralarına bu hisi bek gerek Adaşkan yalğız yaralarına bu hisi bek gerek Bu his bek gerek Автор башкаручы Хамид Мәткәримов сахнада. Aşkını bir akşam salıp yüreğe Ufuklar ardına yolgaldı Şiirlerini işittim, tavışın işittim Kayda ardından yol aldım Şiir ardından aşkınam kalıbınam Eytirsin yıldızday atılar Mener düşermen dingizler gişermen Dağlarman şiirik adına Şiidi şilgenidey ok büza çikenbey Işalı sin gitken yanlarına Yanını güyüne sınalgan suyune Hakkını yud bir kayşan tatlarga Şiidi şil ardından aşkınam
yürgenim Sağışım jillerge zibile Varlığın şihanıda Seni koyda bulsanı da Yaşarge küşfire Günilge Jide jilardınan Aşkınam dalıbınam Eytirsin yıldızday adılar Dönermin düşermin Dingizler gişermin Dağınımın jide gül adından Dağınımın jide gül Cheksiz zo'r rahmat. Cheksiz zo'r rahmat Moskva. Cheksiz zo'r rahmat millatdoshlarim, qardoshlarimiz. Ham endi albatta sizga cheksiz zo'r rahmatlarimni yetkazsam kelar shunday qaynar olqishlaringiz uchun. Ham endi shu fursatdan foydalanib o'zimning kattadan katta, zo'rdan zo'r rahmatlarimni yetkazsam kelar bo'lsa, Abdulfatah Boyganarga olqishlar. Jamoa chunki mana shunday zo'r sahnalarga, mana shunday ehtiromli, hurmatga loyiq xalq bilan tatorlarimiz bilan meni tanishtiruv uchun aniq cheksiz zo'r rahmat. Endi albatta navbatdagi jirimni sizga taqdim etaman. Yangi yozgan jirlarimning birisi. Buning uchun hurmatli do'stlar, barimizga da aktiv bo'lishga kerak. Chiqib raqatlanib birga da mumkin hurmatli do'stlar. Shuning uchun aydagiz birgalashib yangi jirni sizga taqdim etaman. Chiqale yonima. Ayda. Hey! Bitti. Ona alkışlar duralım. Hop hop hop. Gülümden, yüreğimden ağladır jırlarım Oturmalı sağışların karatsınlar manınarım Çıgar yanıma, yanlarıma basale basale aldıma Allarıma bas tabi eyle, gün eleme kallarını da Çıgar yanıma, yanlarıma basale basale aldıma Allarıma bas tabi eyle, gün eleme kallarını da Maturüter bulunurlar, deresiyip yaşasan Hatalardan örnek alıp, izgülükler işlesen Çıgar yanıma, yanlarıma basale basale aldıma Allarıma bas tabi eyle, gün eleme kallarını da Çıgar yanıma, yanlarıma basale basale aldıma Allarıma bas tabi eyle, gün eleme kallarını da Hey, geç şibeli biriyle. Buna bir apa diyeyim ki kutura. Ayakları sızgıtın. Eyde güzel eyde. Eyde. Hoppa. Almışlar duramız usta. Hele şöyle. Hoppa. Hey. Hayır rahmet. Dur rahmet. Jırlarımda, uylarımda, hayalımda dostlarım Uzun ömür, sağ selamet, yaşayız yakınlarım Bir gele, bildik Şıgıl yanıma, yanlarıma basar
Şığalı yanıma, yanlarıma basale basale aldıma, allarıma bastım iyeyle, gün eleme dallarını da. Bastım iyeyle, gün eleme dallarını da. Автор башкаручы Хамит Мәккәримов, Татарстан. Композитор, шагыйрь Хамит Мәккәримов, исегездә тотыгыз. Теге бер Хамит кебек кунактан кайталар икән, ир белән хатын 23 февральне атмыйча итеп. Кайталар, кайташ кич белән җокларга кирәк бит инде. Җоклыйлар, җокларга яталар. Кырыйда кичкенә 4 яшьлек Сөләйманның караваты. Баланы салалар. Так 23 февраль үтте. Ярар аңа бит инде точка куярга кирәк име. Әзрәк яталар да ир әйтә: "Хатын, ал мине үзеңнең кочагыңа" ди. Тукта әле бала әле генә җыга китте ди хатын әйтә. Ярар 15 минут вакыт уза, түзә мужик. Хатын, ал мине үзеңнең кочагыңа ди. Тукта бала әле генә җыга киткән, әле уяна. Мужикның ачуы килә инде. Ачу бик тиз чыга бит ул андый вакытта. Бер башка кирсә ул име, аны чыгарып атып булмый бит әле. Шуннан ярар ачудан ачу инде төшәдә кухняга точканы куярга була шампанский белән. Шампанскийны арттырып җибәрә, шарт итеп пробкасы ачылып җибәрә дә, шарт итеп име кухняның идәненә күбегет түгелә дә, мужик аңкытынки булай да әле бәйрәмнән кайткан, шап итеп идәнгә барып төшә мужик. Кичкенә Сөләйман караватыннан сикереп тора да: "Нәрсә карышып торган булдың инде" ди. "Әнә әти кухняда атылып үлде" дип әйтте ди. Әмма шуның шикелле 23 февральгә әйбәт итеп точка куягыз, яме? Анда теге шәләй-вәләй булмасын. Әйбәтләп куярга кирәк, әйбәтләп. Шуңа күрә бәйрәмне дәвам итәбез. Бәйрәм мәхәббәт ул ике төрле була. Аның бәхетлесе була, име бәхетсезе була, кадерле дуслар. Без беребезгә дә сер түгел. Бәхетлесе инде аның, бәхетлесе, бәхетле инде аның, име бәхетсезе инде аның. Армен җыгар ханянныкы кебек була. Име. Ат шулай. Андый язмасын беребезгә дә. Ну бәхетле дигәндә дә, бәхетле, мәхәббәт дигәндә дә проблемалар килеп чыга бит әле име. Шуңа күрә безгә язсын фақат бәхетле мәхәббәттә яшәргә. Мин җырлыйм бәхетсезе турында. Мин бит синдә кояш күргән идем. Meni beytsinede kıyaş көрген idem Жылытыр deyip күшіккен жаным Көңілдегі ихлас яратуным Тыя алдың мы екен сен анам Мин бит синдә кояш күргән идем Яктыртыр deyip Барыр аялымны Ümitlendim birge atlar için Suzarsın deyip mina kulağımı Men beyt seni de koyaş көрген idem Qarashımda adashqan şaqda Utqa desang utqa Керергә дә
түзер идем мен сенің хаққа Мен бет сені де құяш көрген едім Бір кімді де көре алмаған Сөз айтмейді хәтті құрыштамды Боларсың деп мені аңла Seni de quyosh ko'rgan edim Bir qo'yshanda sönmey turganim Söndü quyosh sening shitlashuvdan Qorong'ilik bosdi dunyoni Meni bet seni de quyosh ko'rgan edim yoqtirtirdi borar yo'limni umidlandim birga otlar uchun so'zarsың deb menga qo'lingni men bet seni de quyosh ko'rgan edim Bir kimde de ko'ra olmagan Söz aytmaydi hatta qarashtamda Bo'larsың deb meni anglagan Söz aytmaydi hatta qarashtamda Bo'larsың deb meni Hazır Ümit degan jarni esga tushiramiz. Aybatlab, aydag'iz ali bizning eng birinchi albomdan bu. Menim shirlig'ini boshlagan vaqtdan. Ot Ümit, davay mana shunday hitlar. Mana bu diskda bor. Ot aybat. Soğuşu bassa sen qayg'irma Ümidingni üzme seni yaşa Şeklerge umelep yazılar gelir Yazılar bizge baxtırlaşır Teres karşında üsken şımartım Şu işe
eskise onun ömrün O kışlarday yazmış mima yazgan Aldatağın iler kurarmın Teres karşında üsken şımartım Şu şeşekke battı bu yılda Ot bəxtke kumilip yaşar bezdi Sin oturttun onu duyanda Oxşular, oxşular. Yalnız koyunlardan sağış bir ki Yalnız kalgan talyanımın alana Yalnız aşık kumelen kimi vata Yalnızlıktan kavuşu